Dostum, ko'r әле, ne kadar көп чәчәкләр. Әйдәле, бергәләп аларның исемнәрен өйрәник. Бу чәчәкне син беләсеңме? Әйе, бу гүл чәчәк. Дөрес, кабатлыйбыз. Гүл чәчәк. Афәрин. Бу ромашка, кабатла. Ромашка. Искиткеч. Икенче төрле аны ак чәчәк дип атыйлар. Ә бу чәчәкне таныйсыңмы? Әйе, бу кашкарый. Нәкъ шулай. Кабатлыйбыз. Кашкарый. Афәрин. Бу дәлия. Бергәләп кабатлыйбыз. Дәлия. Афәрин. Ә монысы? Ләлә. Нәкъ шулай. Кабатлыйбыз. Ләлә. Афәрин. Бу Миләүшә чәчәге. Кабатла. Миләүшә. Дөрес. Бу чәчәкне син беләсеңме? Әйе, бу инҗе чәчәк. Дөрес. Кабатлыйбыз. Инҗе чәчәк. Афәрин. Бу Нәркис. Кабатла. Нәркис. Нәкъ шулай. Ә бу чәчәкне таныйсыңмы? Әйе, бу умырзая. Дөрес. Кабатла. Умырзая. Афәрин. Бу хризантема. Кабатла. Хризантема. Искиткеч. Икенче төрле аны алтын чәчәк дип тә атыйлар. Ә бу чәчәк сиңа танышмы? Юк. Бу күк чәчәк. Кабатла. Күк чәчәк. Афәрин. Бу кыңгырау чәчәге. Кабатла. Кыңгырау чәчәк. Дөрес. Ә хәзер бөтен чәчәкләрне җыеп, кәрзингә тутырыйк. Син аларны әниеңә бүләк итәсең. Гүл чәчәк. Ромашка. Кашкарый. Дәлия. Ләлә. Миләүшә. Инҗе чәчәк. Нәркис. Умырзая. Хризантема. Күк чәчәк. Кыңгырау чәчәк. Бәби сүз.